Çirattагы клипni карар чак жетти. Әлеге башкаручы да Габдулла Тукай иҗатына мөрәҗәгать иткән. Һәрберебезгә бала чактан таныш туган тел шигыре Айдар Файзрахманов һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле башкаруында яңа яңгыраш ала. Безнең хит-парадта ул 7нче урында. Туган тел, синдә булган, иң элек кылган даган. Ярлы кагыл дип үзен һәм әткән әнкәмне Ходан. Нәрсә